4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне. Бу көн тирән рухи мәгънәгә ия. Ул безне бердәм булырга, ата-бабаларыбызның каһарманлыгын хөрмәт итәргә өйрәтә. Бу көн илебез тарихына хөрмәт белдерү һәм аның данлыклы традицияләрен дәвам иттерүнең бер күркәм билгесе. Теманы Гөлшат Галиәкбәрова дәвам итә. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне чагыштырмача яшь бәйрәмнәрнең берсе. Шулай да ул зур әһәмияткә ия. Илебез тарихында төрле чорлар булган. Нәкъ менә бердәмлек, татулык күп кенә авырлыкларны бар милләт халыклары белән бергәләшеп җиңеп чыгарга мөмкинлек биргән. Бу көн тынычлык, иминлек, бәйсезлек өчен бердәмлек символын чагылдырган. Әлеге бәйрәм уңаеннан без Саба дулкыннары телерадиокомпаниясына кунаклар дәштек, аларның фикерләре белән таныштык. Безнең Саба районында төрле милләт вәкилләре гомер бакый дус, тату яшиләр. Быелгы 2023 ел Татарстан Республикасында барган гырыф-гадәтләр һәм милли йолалар елы моны бигрәк тә ачык дәлилләде. 96% татарлар, 4% башка милләт вәкилләре яши дип әйтелә. Статистика буенча бу инде соннар стабиль түгел, үзгәреп торалар. Бүгенге көндә үзгәлек бардыр дип әйтәсем килә. Менә ни генә булмасын, быелгысы елда без инде бигрәк тә республика буенча милли йолалар, гырыф-гадәтләр елы буларак игълан ителгәннән соң, бу милләтара бәйләнешләр, милләтара бер-беребез белән аралашулар, булар бигрәк тә район күләмендә басым ясалды, үткәрелгән чаралар. Бу инде республика күләмендә булмасын, район дәрәҗәсендә булмасын, авылларда үзләрендә менә махсус безнең инде оештырылды район күләмендә концертлар. Һәр бер милләт вәкилләре үзләренең яшәү рәвешләрен күрсәтеп, тормыш йолаларны күрсәтеп инде әлеге бәйрәм концертларын үткәрделәр. Бу инде чагылыштагы концертларда гына түгел, яшәү тормышта дагы. Бүгенге көндә ике күрше нинди милләт вәкиле булуына карамастан бер-берсе белән аралашып, дустана яшиләр. Эш урыннарында булмасын шундый ук хәл. Гомумән алган вакытта район буенча халкыбыз нинди милләт вәкилләре булуына карамастан берсе-берсе белән аралашып, матур итеп дуслыкта гомер итәләр. Без көндәлек тормышта дагы нинди милләт вәкиле булуына карамастан бер-беребез белән шулай дустана аралашып гомер кичерәбез. Алга таба да шулай булсын иде дип теләп каласы килә. Халыклар бердәмлеге ул елның һәр көнендә искә ала торган төшенчә. Халык бердәм булганда гына яшәешнең төрле өлкәләре үсеш кичерә. Этот год был очень плодотворный в плане мероприятий. Очень много мероприятий проводилось с населением в городах. Выездные мероприятия по культурно-этническому сохранению идентичности русского народа, по культурным мероприятиям. Также в районе осуществлялась работа по выявлению талантов и коллективов, которые занимаются русским народным фольклором. Оказана была помощь в виде грантов по пошиву костюмам русских народных коллективов. Ну и ведется еще дополнительно всякая другая работа. В Сабинском районе проживает очень много национальностей, живут очень дружно, очень много смешанных браков, которые также отмечают национальные праздники, как и татарские, так и русские. Поэтому я не вижу никаких причин, и это очень дружно живут. Милләтләр һәм диннәр арасындагы тынычлык һәм татулык республика казанышларының нигезе булып тора. Ата-бабаларыбыздан килгән рухи кыйммәтләрне саклап калу һәм яшь буынга тапшыра алу безнең бурычыбыз. Ассамблея дружбы народов у нас работает вообще с 2000 года примерно. Сама я на этой должности работаю чуть больше года. В этом году проводились различные мероприятия, такие как концерты. Стараемся вести работу с детьми, с молодежью. В Сабинском районе у нас активно ведется работа со всеми этнокультурными объединениями. Стараемся во всех конкурсах, мероприятиях достойно и на высоком уровне выступать, показать всему народу. Тарихи бергәлекне саклау ул илебез тормышына, кешеләр язмышына уңай йогынты ясый. Киләчәктә дә төрле милләт һәм дин вәкилләре арасындагы дуслык һәм татулык дәвамлы булсын.